Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хайрликейші. Хәзір болашақ темалар турында. Татарстанда құрал сақлаушы 2000-ге якын кіші тексерілген. Нәтижеде 40-тан артық құрал хужаларынан алынған. Условия хранения оружия было нарушено на момент проверки. Там или супруга, или дети открывали оружие. Құрал ничек сақланырға тиеш. Росгвардия хезмәткәрләре белән планнан тыш тикшерүдә Илдар Сафиуллинда булып кайтты. Урманнарга хәзер кирергә ярамый. Бик куркын җирләрендә без шлагбаумнар күрдек, алар где-то 25-30. Лениногорск районында кемнән һәм ничек урманнарны саклыйлар? Филүзә Хәмидуллина белеп кайтты. Туган телне ничек сакларга һәм якларга. Бу турыда бүген Актанышта Татарстан белән Башкортстан депутатлары фикер алыша. Туган телемне, әти-әниемнең телен саклап калыр. Үземнән соң балаларга, балаларның балаларына калдырырга. Җыелышта яңгыраган фикерләрне Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады. Бердәм Россия праймеризында катнашучыларның халык белән очрашулары дәвам итә. Для участия в нашей встрече подали заявки 6 кандидатов. Саба районында үткән очрашуда нинди фикерләр яңгырады? Бу хакта тулырак Илгиз Шәкүров. Илдә корал әйләнешен кодгыйлату буенча закон проекты Дәүләт Думасына кертелгән. Татарстанда фаҗига булганнан соң инде бер атна дәвамында кораллы булган кешеләрне тикшерәләр. Хукук сакчылары бу вакыт эчендә 2000 йорт һәм фатирда да булган. Нәтиҗәдә төрле закон бузучылар ачыкланганнан соң 40 кешедән корал алынган. 11 майда терроризмга каршы комиссия утырышында президент Рөстәм Миңнеханов коралы булган һәр кешене тикшереп чыгара кушкан иде. Росгвардия хезмәткәрләре белән Казандагы корал хуҗалары янына бүген Илдар Сафиуллин да юл тотты. Добрый день, сотрудник Росгвардии, капитан полиции Латыпов. Находите, нужно проверить сохранность вашего оружия. Бүген Росгвардия хезмәткәрләре аучы Алексей Федоров янына килде. Ул 30 елга якын корал тота. Фатирында мылтык та, автомат та бар. Башта документ сорыйлар. Прошу. Олар тәртиптә булып чыкты. Утлы корал сейфта саклана. Ачкычы хуҗаның үзендә генә бар. Моннан тыш ул фатирына сигнализация тәрәзәләргә рәшәткә куйдырган. Пожалуйста, решетки. Я отношусь к этому сугубо положительно. Мондай тикшерүләргә уңай карыйм, чөнки алар утлы корал хуҗаларында җаваплылыкны арттыра. Чөнки аны контрольсез калдыру бик кыйммәткә төшәргә мөмкин. Бер атна эчендә Татарстанда 2000-нән артык корал хуҗаларын тикшергәннәр. 40 берәмлеге алардан алынган, чөнки кирәкле барлык рөхсәт документлары булмый, я саклану таләпләре үтәлмәй. В основном люди не уведомляли то, что переезжали. Иң еш очрый торган хукук бузулар кешеләр туры урынын алыштыра да бу хакта безгә хәбәр итми. Моннан тыш корал хуҗаларының хатыннары, балалары сейфны ачып, мылтыкны тотып карауларын әйтә. Рөхсәтсез, документларсыз корал белән эш иткән өчен җинаять җаваплылыгы каралган. Татарстанда хәзер 45 мең кешедә 72 мең утлы корал саклана. Әгәр дә сез каяндыр утлы корал таптыгыз яки сезгә кемдер тапшырды икән, бу очракта коралны һич кенә дә үзегездә сакларга ярамый. Ул закон бузу очрагы булып санала. Кичекмәстән коралны эчке эшләр органнарына яки Росгвардия хезмәткәрләренә илтеп тапшырырга кирәк. Утлы корал әйләнешен кодгыйландыру турындагы закон проектын кичә Дәүләт Думасына керттеләр. Бу төзәтмәләр турында пәнҗешәмбе хөкүмәт әгъзалары белән уздырган киңәшмәдә Владимир Путин әйткән иде. Тәкъдимнәрне Росгвардия башлыгы җиткерде. Нам необходимо также Безгә сәламәтлек саклау министрлыгы белән берлектә психологик тест үткәрә башларга кирәк. Мин аңлыйм, бу кыйммәт һәм озак вакытны ала, әмма фаҗигаләрдән соң бу бик мөһим чара. Представьте мне свои предложения в письменном виде, с тем, чтобы были подготовлены соответствующие поручения правительству с целью проработки всех этих вопросов на ведомственном и экспертном уровне. Утлы корал бирү яшен 18-дән 21-гә күтәрү, аучылык билеты алу өчен таләпләрне катгыйландыру, медицина белешмәсе бирү вәкаләтен бары тик дәүләт хастаханәләренә генә беркетү кирәклеген җиткерделәр. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. 175-нче гимназиядәге фаҗигада зыян күргән тагын 2 бала ДРКБга мөрәҗәгать иткән. Табиблар хәлләрен канәгатьләнерлек дип тапканнар, хастаханәгә салмыйлар, балалар өйләренә кайтарып җибәрелгән. Хәзерге вакытта ДРКБда 175-нче гимназиядән 13 бала дәвалана. Табиблар аларның хәлен тотрыклы дип бәйли. 2012 һәм 2013 елгы 2 малай өйләренә дә чыгарылган. Тагын 8 кеше Мәскәүдә дәвалана, 5 бала һәм 3 өлкән кеше.
Қозандағы фажиғадан соң психологлар қатнашындағы туры эфирлар давам етті. Қорқу, шумлану хислерінен һәм ішкі кейініңкіліктен нешік құтылырға. Бүгін білгіштерге шундай сұраулар берділер. Әңгәме Татарстан премьер-министр орынбасары Лейла Фазлыева жетекшілігінде барды. Бүгін түп иқтибар ұлыларға еді. Оларға нешік өздерін һәм балаларын тынычландырырға. Медицина фәннәре кандидаты психолог Хасай Алиев шуның олымларында оңатты. Стресстан шығарға ярдәм еткен қайбір күнігілерін де көрсетті. Психологлар қатнашындағы 4 эфир өткерілгені тағын 3 бұлырға тиеш тілеген әркім аларыны Татарстан хөкіметі сайтында һәм президентінің матбуғат хөкіметі YouTube каналында қорыялы. Қойнар линия телефон номері экранда. Яшыл өзәннің Асинова бистәсінде этләр толаған 10 яшьлек малайның хәле уңайланған. Тиздән аны шығарға да мөмкиннәр дип хәбәр иттеләр безгә сәламәтлек саклау министрлыгында. Исегезгә төшерәбез, 29 апрельдә баланы авыр хәлдә ДРКБга алып киткән иделәр. Ул реанимациягә эләкте. Әлегә башка яңалыклар белән таныша торыйк. Яңгын турында хәбәр итү җайламалары әлбәттә 3 кешенең гомерен саклап кала. Агач йортта ут кичә чыккан яңгын 30 квадрат метрга тарала. Йорт хуҗасының 20 яшьлек кызы, 5 һәм 2 яшьлек малайлар йорттан үзләре чыгалган. Кичә Балтачта да 2 йорт янып күлгә әйләнә. Фаҗигада йорт хуҗасы зыян күрә. Тәнәнең 70% пешкән. Ул хәзер хастаханәдә. Мамадыштагы яңгыннан соң 3 балалы ханым йортсыз кала. Ел башыннан республикада 2000 ярым яңгын чыккан, аларда 91 кеше үлә, 76-сы тән җәрәхәтләре ала. Урманнарга җәяүдә транспорт белән дә кирергә ярамый. Көннәр кызу торганлыктан Татарстанда яңгынга каршы режимны 26 майга кадәр озайттылар һәм 21 көнгә урманнарга керүне гомумән тыйдылар. Авылга юл урман аша узган очракта гына йөрү рөхсәт ителә. Урман буйларына кисәтү билгеләре, шлагбаумнар куелган. Яңгын сүндерүчеләр тәүлек әйләнәсе кизү тора. Фируза Хәмидуллина урманнарны ничек саклауларын да күреп кайтты. Шыгыр урманында бүгін иртәдән бирле трактор тавышы тынмый. Җирне урман тирәлек казып, махсус полосалар ясыйлар. Иртән тотынабыз, пока көн кыздырмаган, и үтәргә кирәк безгә максимум 7 километр. Поближе урман кырыена. Мондый полосаларны биредә елда ясыйлар. Быел алар озынлыгы 30 чакрымнан артып китәчәк. Авыллар, бына кайда кеше күбрәк ири, бына шул тирәләрдә юллар кырыеннан, основном темир юл кырыйларында да ясаштырабыз. Гадәттә мондый полосаларны машиналар юлы янәшәсендә һәм ылыслы агачлар утыртылган урманнар кырыенда ясыйлар. Киңлеге метр ярымнан да ким булмаска тиеш. Бары тик шул очракта гына янгын таралуны кисәтеп була. Ут чыгу куркынышы бармы, юкмы икәнен белү өчен патруль машиналары да кизү тора. Урманчылар көн дәвамында янгын куркынышы булган урыннарны йөреп чыга. Һәрберсенең үз графигы һәм маршруты бар. Мы патрулируем каждый день. Без һәр көнне кизүдә билгеле бер маршрут бар. Урман буйларында йөрибез. Кагыйдә бузучылар юкмы, шуны бар дибез. Әгәр төтен күренсә, шундук янгын сүндерүчеләргә шалтыратабыз. Турында безгә обычный грабинглар керә и яшьләр. Алар урманнарга керә алмасын өчен шлагбаумнар куялар да инде. Торак пунктка юл урман аша узган очракта гына йөрү рөхсәт ителә. Безнең иске Куак участковый лесничествосында 9106 гектар урман бар. Шуның бик куркыныч җирләрендә без шлагбаумнар куйдык, алар где-то 25-30. Көннәр эссе туру сәбәпле Татарстанда янгынга каршы махсус режимны 26 майга кадәр озайттылар. Кагыйдә бозучы гражданнарга 5000 сум, юридик затларга ярты миллионга кадәр штраф каралган. Леногорск районыннан Фируза Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Татарстанга эш сәфәре белән Үзбекстаннан делегация килде. Казан Кремлендә кунакларны президент Рөстәм Миңнеханов каршылады. Ташкент хакиме Жахонгир Артик Ходжаев безнең җәмәгать киңлекләрен, парк зоналары, скверларны булдыру тәҗрибәсе белән дә танышты. Шулай ук күп фатирлы торак йортларның ишегалларын капиталь төзекләндерү тәҗрибәсендә өйрәнә. Горький Әмәт урманы, Ак чәчәкләр бульвары, Урам экстрим паркында да булдылар. Татарстан белән Үзбекстан арасында 1993 елдан имзаланган хезмәттәшлек турындагы килешүне дә яңартачаклар. 30 ел дәвамында Үзбекстанда Татарстанның вәкиллеге уңышлы гына эшләп килә. Команда президента Мирзиева очень много строит, модернизирует, привлекает инвестиции. Ну и, конечно же, создание условий для населения, чтобы Узбекистан и так он очень гостеприимный, комфортный. А если еще немножко посмотреть вопросы, которые связаны с пространством, благоустройством. Внедрение таких технологий, как умный город,
Татарстанда уңышлы эшләүче акыллы шәһәр проекты аеруча кызыксындыра, шулай ук торак коммуналь хуҗалык өлкәсе белән дә таныштык. Безнең ишек алды программасы да бик ошады. Сәламәтлек саклау тармагында уртак IT проектлар булдыруны күздә тотабыз. Мәдәниятләр үсешендә туган теленең роле бүген бу хакта Татарстан Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты белән Башкортстан Курултаеның Мәгариф, Мәдәният, Яшьләр сәясәте һәм спорт комитетларының уртак утырышында сөйләштеләр. Әлеге зур очрашу Татарстан белән Башкортстан чигендә ук Таныш районында узды. Ике республика депутатлары ничек хезмәттәшлек итәчәк? Бүген нинди мәсьәләләр күтәрелде? Актаныштан Фәрүзә Мәҗитова материалы. Татарстан белән Башкортстан депутатлары ике республика чигендә Актаныш районында очрашты. Күрешү урыны Минтимер Шәймиевнең туган авылы Әнәк, Бабайда кунакта комплексына экскурсия ясадылар. Монда Татарстанның беренче президенты сыны төзекләндерелгән яр буен карадылар. Бик матур булып тора алды, Мөхәммәд Минтимер Шәймиевнең дә чагылдырган, татар милләтендә чагылдырган символик булып тора. Минтимер Шәймиевнең әтисенә багышланган музей йортта нәселләре тарихы. Монда татар йорты милли үрнәкләре күрсәтелгән. Кунаклар аның белән дә таныша. Все замечательно, очень теплый прием. Бездә Татарстанда кунакчыл кабул иттеләр. Бүген мөһим мәсьәлә туган телләрне саклап калу темасына сөйләшәчәкбез. Ике комитетның бергә җыелып киңәшләшүе бик кирәк. Бу сөйләшүнең Актанышта узуы юкка түгел. Район халкының 98% татарлар. Балаларга туган телне өйрәтүдә үрнәк төбәк. Һәр кем кызыгып эшләрлек проектлары бар. Бу проектны башкарыр өчен без төрле программалар кулланабыз. Проектның эшләнешендә укытучылар да, укучылар да барысы да катнаша. Мәгарифтән мәдәни кыйммәтләргә күчәләр. Депутатлар Әлфия Авзалова исемендәге Мәдәният йортында халык театры спектаклен карады. Башлап карыйсың. Туганым янга төшә. Ике республика депутатларының җыелышу максаты туган телләрнең кулланылышы, киләчәге турында сөйләшү. Сила наша во взаимодействии, во взаимосвязи, взаимной поддержке и вместе в родной большой огромной стране Российской Федерации мы многое можем решить за счет нашей дружбы, согласия и мира. Башкортстан Курултайы рәисе Константин Толкачев сүзне Казанда булган фаҗига сәбәпле кайгы уртаклашудан башлады. Мәктәпләрдә иминлекне тәэмин итү, корал биргәндә таләпләрне катгыйлату буенча кануннарга үзгәреш кирәклеген әйтә. Туган телләрдә бүгенге шартларда яклауга мохтаҗ ди. Доходит до того, что дети не хотят и даже стесняются говорить. Бала үз телендә сөйләшергә теләми, ояла. Шундый очраклар да бар. Безгә туган телләрне сакларга кирәк. Бу гаилә, мәктәп, дәүләт органнарының уртак бурычы. Бу залда яңгыраган мәсьәләләр ике республика өчен дә уртак. Аларны хәл итүдә дә бердәмлек кирәк дип сөйләштеләр. Проблемаларны бергәләп хәл итү өчен утырыш азагында резолюция кабул ителде. Анда телне саклау буенча ике республика парламенты комитетларына бердәм эш итәргә, республикалардагы Мәгариф, Мәдәният министрлыклары арасында хезмәттәшлекне тагын да ныгыту күздә тотыла. Туган телләрне укытуда вузара фәнни методик совет оештыруга тәкъдим ителә. Шулай ике республиканың фәннәр академияләре каршында фәнни тикшерү советы булдыру турында сүз бара. Тел мәсьәләсе хакында проблемаларыбыз уртак һәм әлеге очрашулар бик кирәкле, вакытлы һәм шушы күркәм бер традициягә әверелсен дигән теләктә калабыз. Коллегалар белән Башкортстаннан уку йортлары белән, югары уку йортлары белән без эшлибез, бик тыгыз эшлибез. Без аның ректорлары белән дә, заведующий кафедралары белән безнең эш буенча гына түгел, кешелекле дус отношенияларыбыз. Ул безгә булыша күп вопросларда. Татарстанда да, Башкортстанда да халыклар ассамблеясы, халыклар дуслыгы йортлары бар. Туган телләрне саклау мәсьәләсендә алар тәҗрибәсен кулланып була. Ничек минем менә туган телемне, әти-әниемнең телемне саклап калырга? Үземнән соң балаларга, балаларның балаларына калдырырга, аларны борчый торган мәсьәлә. Монда мәктәп роле да зур, монда гаилә роле да бик шактый зур. Ике республика депутатлары ике парламент комитеты кабул иткән әлеге резолюцияны федераль җыенга Дәүләт думасына җибәрәчәкләр. Ул бүген Актаныш җирлегендә күтәрелгән мөһим мәсьәлә туган телләрне саклап калуга документаль нигез булып тора. Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Татарстан Фәннәр академиясенең Тел, әдәбият һәм сәнгать институты бүген Башкортстанда яшәүче татарларга багышланган фәнни эшләрен тәкъдим итте. Китаплар узган ел һәм быел чыгарылган. Басмалар өчен материаллар Башкортстанга экспедицияләр барышында туплана. Галимнәр милләттәшләребезнең фольклорын, сөйләм үзенчәлекләрен, кул язмаларны, кабер ташларын өйрәнә. Архив материалларын җентекләп карый. Таш язмаларда, яшь очракта үзебезнең
Телебездә татар телендә язылган текстлар башкарылган. Һәм ул традиция алтын урда чорларыннан ук килә. Китапның ярты өлеше менә шушы архив материалларына ссылка бара. Болгар чорыннан башлап, качаннан безнең бабайларыбыз шушы җирләргә килеп урнашканнар, уланы бик җентекләп һәм архив документлары белән раслый башта. Икенче яктан инде уланы раслый шушы тел үзенчәлекләре белән. Башкортстан татарларының халык иҗаты буенча 3 томлы басма авыллардагы татар эпиграфик һәйкәлләргә багышланган китап, Стәрлебаш авылы турында 900 битлек 2 томлы басма. Институт төрле төбәкләргә читтә яшәүче татарларның да тарихын өйрәнә. Башкортстан иң күп өйрәнелгән төбәкләрнең берсе. Бу басмаларның барысында Фәннәр академиясе сайтында институт төймәсенә басып табарга мөмкин. Башкортстан җирендә яшәп гомер кичергән милләттәшләребезнең озак гасырларга сузылган менә шушы яшәү рәвешен, аларның рухи байлыгын күрсәтә торган хезмәтләр. Милләттәшләребез яшәгән җирләргә яңадан әйләндереп кайтарабыз, халыкка әйләндереп кайтарабыз һәм инде ул мәктәп мәгариф системасын эчендә, дәреслекләр эшләү эчендә чыганак булып торалар. Бердәм Россия праймеризында катнашучылар халык белән очраша. Чираттагы аралашу Саба районында үтте. Авыл хуҗалыгын үстерү, чүп-чарны айырып җыю, яшьләрне авылда калдыру турында сөйләштеләр. Сораулар да, тәкъдимнәр дә бик күп иде. Сабада узган очрашудан Илгиз Шакуров материалы. Для участия в нашей встрече подали заявки 6 кандидатов. 6 кандидат алфавит тәртибе буенча чыгыш ясый. Һәрберсенә 3 минут вакыт бирелә. Үзләре һәм программалары белән таныштыргач, Саба халкының сорауларына җавап бирәләр. Как вы видите развитие агропромышленного комплекса нашей республики? Ирек Богуславский авыл хуҗалыгындагы мәсьәләләрне дәүләт ярдәмендә, ташламалар һәм субсидияләр аша хәл итәргә кирәк ди. Дәүләт думасы депутатының программасы да икътисад үсешенә нигезләнгән. Безгә яңа технологияларга күбрәк игътибар итәргә кирәк. Алар җитештерүчәнлекне һәм уңышны арттырырга мөмкинлек бирәчәк. Республикада ашлык кабул итү пунктларда җитмәй. Якынча 7 шундый корылма кирәк дип уйлыйм. Что делать с этими пластиками, что делать с этими пакетами, также утилизируем, и надо выделять дополнительные средства. Шупшар зур шәһәрләр проблемасы гына түгел, калдыкларны җыю һәм эшкәртү турында сорауга Илья Вольфсон җавап бирә. Аның фикеренчә, шупны айырып җыюга тулысынча күчәргә кирәк. Барысында үзеңнән башларга кирәк. Шупшарны айырып җыю турында яшь буынга аңлатырга, балалар бакчаларында махсус программалар булдырырга, шулай ук җитештерүчеләргә дә таләпләрне катгыйландыру шарт. Яшьләрне ничек авылда калдырырга, бу сорауны барлык кандидатларга да бирделәр. Аксубай районы башлыгы Камил Гыйльманов үз фикерләрен безгә дә сөйләде. Зарплата түбән. Икенче яктан жилье, моны траклар тизмебез, анысы. Икенчесендә бик бәйгекене социальный әйтик выплатлар юк. Ну инде шул вакытта бәйгекен диспаритетсан дип әйтимдә ценаларына бәйгекенне әтигендә утка, газга, удобрениега, башка нәрсәләргә бөтенсенә бик үсә. Во-первых, создать имидж рабочей профессии. Яшьләр авылда калсын өчен эш урыннары кирәк ди Марина Сәгъдиева. Ул праймерисның иң яшь катнашучыларының берсе. У рабочих должны быть достойные зарплаты. Эшче һөнәрләрнең хезмәт хакын арттырырга кирәк. Моннан тыш һөнәрнең зыянлы булган өчен түләнә торган акчаларын да кире кайтару зарур. Эшләгән эшләребез безнең инде. Ике катнашучы Дәүләт думасы депутаты Фатих Сибагатуллин һәм аның ярдәмчесе Раил Шәмсетдинов татар телендә чыгыш ясады. Алар башка очрашулардагы кебек экология һәм бәяләр үсеше проблемасын күтәрде. Сабалалар белән очрашуда безнең ишек алды президент программасы һәм төзекләндерү кирәк булган объектлар өчен тавыш бирү барышы турында да фикер алыштылар. Бердәм Россия праймеризында катнашучылар халык белән Татарстанның һәр районында аралаша. Бу кандидатлыкка кандидатлар белән соңгы очрашуларның берсе иде. 24 майдан республикада алар өчен тавыш бирү башлана. Саба районыннан Илгиз Шакуров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның иҗтимагый палатасы сентябрь айында дәүләт думасына узачак сайлауга 6000-гә якын күзәтүче әзерләячәк. Шул рәвештә тавыш бирү барышын иҗтимагый оешма вәкилләре күзәтеп торачак. Аларның күбесе белән бүген хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Араларында юристлар, волонтерлар һәм күп балалы гаиләләр берләшмәләре дә бар. Якын арада аларны укытуны башлыйлар. Сайлау кануннары белән таныштырачаклар, участокларда килеп чыгарга мөмкин булган очракларга ничек әзер булырга кирәклеген дә аңлатачаклар. Шунысы күңелле. Беренчеләрдән булып, менә бүген дә күрәсез, яшьләр оешмалары бу эшкә тотына. Яшьләр өчен мин әйтергә бу аеруча җаваплы эш, аларга яңа тәҗрибә тупларга бик уңай эш. Шуның өчен без аларга ышанып карыйбыз.
Яшыл үзәннән этләр белән бәйле тагын бер хәбәр килеп иреште. Алар Нурлат авылында бер хуҗалыкка кереп 200 баш каз бәбкәсен булган. Хуҗабикә Миләүшә Газизҗанова ел буе акча җыеп, яшь бәбкәләр алып кына кайткан була. Газизҗановлар 80 мең сумлык зыян килде дип саный. Яшыл үзән районының этләрне аулау өчен Кот и Пес оешмасы белән килешүләре бар. Бүген аның җитәкчесе әйтүенчә, бу авылдан аларга бер мөрәҗәгать та килмәгән. Ни өчен биредә 15-20 хуҗасыз эт була торып, җирле җитәкчелек чара күрмәгән соң? Тулырак Чулпан Касыймова. Бу видеода күпме йөрәк әрнүе. Миләүшә Газизҗанова аны үзе төшергән. Этләрдән исән калган бәбкәләр куркып кычкырыша. Бу хәл бер көнлек булган. Хуҗабикә каз бибиләренең ашыргаланып кычкырган тавышына йөгереп чыга һәм шушындый күренешкә тап була. Карасам, бөтен бәбкәләрем үле, килеш яталар. Аптырадым, чистый, жаңадан чыгып, жаңадан кирип карадым. Нишләргә белмәдем. Эшләре, бошлары әүнәп жата. Койсысын ошаганнар, койсысын ошамаган. Ишет кергән иде ди хуҗабикә. Берәр кешенекеме яисә хуҗасыз этләрме икәнен тәгаен генә әйтә алмый. Алар авыл урамында еш күренәләр ди. Куралты куралары янына да килгәннәре булган. Миләүшә Газизҗанова инде 20 еллап каз асрый. Бер юлы изәрне ала идек ди. Быел да каз алар алдыннан барлык урыннарын яхшылап эшләгәннәр. Төнлә менә бу сарайга кертә торган булганнар. Моңарчы этләр кергәне булмый. Бу ниләр булый турмыйдыр, потому что ошарга биргән корм өстендә бүтән эт эзләре. Миләүшә Газизҗанова бәбкәләр алу өчен ел буе үстергән үгезен саткан була. Бу гаиләгә килгән матди зыян 80 мең сумга якын. 200 башны мусорга апарып отынды сине. Түзә туган түгел. Нурлат авылында яшәүчеләр этләрдән сарланып инде берничә мәртәбә авыл җирлеге башлыгына мөрәҗәгать иткән, әмма нәтиҗәсен күрмиләр. Авыл хуҗалыгы башлыгы безгә аңлатма бирүдән баш тартты. Без бит урамга да хашара куркабыз. Балаларны урамга чара куркабыз, кичкенә балалар җири урамда. Безнең даже центральный урамда кешегә сикрәләр ул этләр. Узган җылны эт сикерде менә улма хәзер курка ул менә. Иногда мин кошалам улымнан да или әбисе олан менә кошынды. Яшел үзән хакимияте этләрне аулау буенча Кот и Пес оешмасы белән килешү төзелгән, ләкин әлеге оешмада бу авылдан мөрәҗәгатьләр килмәде диләр. По Нурлатам вызовов не было. Нурлаттан безгә зарланып шалтыратучылар булмады. Иң күп зыян күрүче авыллар Асинова, Васильева һәм Яшел үзәннән. Иртәгә бу хәл булган хуҗалыкка барачакбыз. Нурлаттагы хәлләр турында безгә районның башкарма комитетында сездән генә ишеттек диделәр. По Нурлатам там... Нурлатта 40 итләр генә түгел, йорт этләре дә бик күп. Аларның күбесе бәйдә тормый. Бу эшне тикшерәчәкбез. Авыл халкы белән дә сөйләшү булачак. Яшел үзән җитәкчеләренә тагын бер авылдагы проблеманы хәл итәргә туры киләчәк. Нурлат белән күрше булган Күгеш авылында да хуҗасыз этләр тавыкларны ботарлаган дигән хәбәр килеп иреште. Яшел үзән районыннан Чулпан Касыймова, Иршат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Башка темаларга иртәгә республикада Татарстан матбугаты көне билгеләп үтеләчәк. Шул уңайдан бүген Казанда Казанские ведомости газетасының баш мөхәррире Венера Якупованың яңа китабын тәкъдим иттеләр. Ул 24 рецепта успеха дип атала. Ничек бәхетле булырга һәм уңышка ирешергә, күпләрне кызыксындырган сорауларга танылган һәм уңышка ирешкән шәхесләр җавап бирә. Алар Татарстанның беренче президенты Минтимер Шаймиев, психолог, китаплар авторы Михаил Литвак, Алан Пис, Ирина Хакамада, Лия Захидуллина һәм башкалар. Анда якты юл күренә. Анда кеше үз өстеннән эшләргә тиеш. Менә бөтен дөньяны үзгәртер өчен һәрбер кеше үзенә тиешлеме, яисә каяндыр теге белеп, менә шушы китапны укып, ул үзен үзгәртә ала. Шул булды. Сөйлисең, барыбер дә үзеңне беләсең бит инде. Ә менә аннары әзер материалны укыгач, менә аның талантына сокланасың. Журналистларга миңа калса, менә өйрәнергә кирәк шундый шәхесләрдән. Бүген Казанда студентлар спорт клублары арасында Россия дәрәҗәсендәге фестиваль башланды. Ачылыш тантанасы Универсиада авылында узды. Илнең төрле төбәкләреннән 2000-гә якын студент җыелган. Студентлар спорт фестиваль Казанда 3нче мәртәбә оештырыла. Россиянең төрле шәһәрләреннән җыелган яшьләр 3 көн дәвамында ярышачак. Спорт уеннары Казанда халыкара Универсиада уеннары узган спорт корылмаларында үтә. 14 яшьтән 28 яшькә кадәр булган югары физик әзерлектәге егет-кызлар осталыкларын күрсәтә. Фестиваль программасында 9 спорт түрі – баскетбол, волейбол, футбол, өстәл теннисы, шахмат, бадминтон, киберспорт, коляскаларда баскетбол һәм хәтта регби дә бар.
Желающих принять участие в этом году. Быел фестивальдә катнашырга теләк белдерүчеләр шул кадәр күп булды ки, 3000-нән артык кешедән 2000-ен сайлап алырга туры килде. Әмма катнашучылар саны арта бару безне сөендерә. Быел тагын 61 спорт клубын кабул иттек. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде, барыгызга да уңышлар һәм әлбәттә сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Ремонт яки техника алырга планлаштырасызмы? Ашыгыч рәвештә акча кирәкме? Акбарсбанктан төрле максатларга акчалата кредитка гаризаны онлайн биреп, 5 минут эчендә җавап алыгыз. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Яндекс погода мәгълүматы буенча Җумһуриятыбызда антициклон хөкем сөрә. Шунлыктан явым-төшемнәр көтелми. Көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазына кайда аяз көн 27 градус җылым. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада аязучан болытлы һава температура 28 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида кояшлы, җылылык 29 градус. Төньяк көнбатыштан Арча-Кукмара, Балтачтан аяз көн 31 градуска кадәр җылым. Көньяк көнбатыштан Болгар-Бай, Чүпрәлдә аяз, явым-төшемнәр көтелми, температура 31 градус. Чиста Нурлатмада, Чирмешәндә кояшлы 30 градус җылым. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Сезонлы аллергия яз һәм җәй җитү шатлыгын бетерергә мөмкин. Блогер 3 аллергиядан Европа препараты. Блогер төймәсе авызда бик тиз эреп бетә һәм аллергияның төп билгеләре булган томау төшү, күздән яшь агу, шешенү һәм кычытуны бетерә. Сихәте бер тәүлек дәвамына җитә. Боль в коленях становится пыткой. Поставили мне протез, а он не прижился. Встать на ноги я не смогла. В Доктор Ост пообещали помочь спасти уцелевший сустав без операции. С помощью инъекций нового поколения мы научились восстанавливать утраченные хрящевые ткани и возвращать подвижность сустава. От протезирования я отказалась. Очень надеюсь вылечить оба колена и больше не вспоминать про боль никогда. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда аяз, көндез 29-31 градус җылым, җил көнбатыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 35%. Җирнең магнит кырытыныш. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.